إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hürmetli Müslüman kardeşler, elhamdülillahi Rabbil alemin. Mine şu en hayırlı Seyyidül Eyyam günlerinin patşası bulğan Cuma gününde biz mine şu Allah'ın yurtuna jiyılıp Allah Teala kuşkan farız gamelini Cuma namazını ötev derecesine erişu ul zor nimet. Allah Teala bizni mümin Müslümanlardan kılgan. Şuna göre biz Allah Teala'ya şiksiz hamd senelerde bulsaq idi cemaat. Hammine bu Cuma gününde kim en kübe Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat şerif eyde, ol kıyamet gününde ana en yakınlardan bulurdu. Şuna göre bu günde mümkün kadar Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat şerifleri bulsaydı. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed وعلى آله وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Elhamdülillah mine Yusuf Hazret Cuma'nın birinci ölüşünde Rusça iman hakkında bir tiren mağnalı vəğəz siledi. Elbette iman meselesi cemaat ol şunun kadar mühim. Birinciden iman ol Allahu Teala'nın buləgi. Hatta ol bir muciza cemaat. Biz bilmeybiz nindi şartlar bilen Allah Teala imanını birgenni. Bir gailede 3 bala, 5 bala bolurga mümkün. Mine şunun birsinin köngüline iman nuru salıngan, bir eti bir eynen tuğan kalgan bağlarının kalplerinde iman yok. Mine bunu nişik anlarga cemaat? Bir gailede, bir terbiye, bir eti, bir eni üstürgen. Avulda bir kişi bulurga mümkün, 2 kişi bulurga mümkün. Amma cemaat şunu biligiz, eğer de Allah Teala köngülge imanını saldı iken, bu sizge zor bir bulek, hem şul vakitta bu sizge bir sınavda. Sınavda. Nişik siz bu bulekni saklarsız? Kimdir anı yugalta da cemaat, kimdir anı saklay. Mine biz bu dünyada elbette bir-birimizge qarab, kiyimge qarab, işik yanındağı maşinaga qarab, yurtning qapqasına qarab, beye birebiz. Qoy vaqtda hatta aytamiz, qara Allah Teala bu kişiga nindi nimet qilgan, nishik ishi yaxshi bora deb. Agar da birov shirlab ketsa, balasını yo'qolsa, savdasi to'xtasa, aytalar, mana Allah Teala'ni nishik yaratmay, nishik g'azabli deb. Amma Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ayta sizning ikigizning de fikringiz dürüst tugildi. Bu sizning atsinki kişiye. Siz şulay beye beresiz. Amma Allah Subhanahu ve Teala ayta bu dünyada benim en kadirli bulegimni berem. Ol da bulsa iman bulegi. Şuna göre Adem balasında eğer de imanğa kirip başın secdege düşürüp namazga eriştiyken bu Allah'ın en zor bulegin algan hem Allah Subhanahu ve Teala bunu yarata hem yakın edi. Mine size getiren misal, eğer de siz seferge jinsağız, birer jirge Mekke'ge hacga getir aldığından sizning bar dokumentlar, akşalar bar, bir seyf tatıra, şunun aşkışın bir hal bulsa deyip kimge kaldırasız? En yakın ışangan kişiye. Mine Allah-u Teala'nın en mukaddes eybiri ol Kur'an. Mine şunu kimge biri?
Әгәр дә уйлыйсыгыз килсә, беләсегез килсә, Аллаһ Тәгалә мине ярата микән дип, карагыз, сез Коръәнгә нинди мөнәсәбәттә? Әгәр дә ул сезне өйрәтте икән тәҗвидкә, Коръәнне укыйсыз, ятлыйсыз, Аллаһ Тәгалә сезне ярата. Әгәр дә сез инде соңгы бер айда Коръәнне кулга алганыгыз юк, үзегезне тынычландырасыз, эшем күп булды, вакытым булмады, 3нче сменадан кайттым. Юк. Нигәдер Аллаһ Тәгалә сине ярагайтты. Ниндидер бер эш кылгансың, ниндидер бер гамәл кылгансың, мгновенно шул ук мизгелдә Аллаһ Тәгалә сине ярагайта Коръәннән. Менә Коръәнгә сезнең мөнәсәбәт нинди? Аллаһ Тәгаләнең сезгә мөнәсәбәте шундый. Фиргаунгә байлык бирдем ди, яратмасам да. Гайса галәйһиссәламгә яраттым, әмма байлык бирмәдем. Әйюб пәйгамбәрне яраттым, аңа авыру бирдем. Җәмәгать, дөньядагы байлык, урын, йорт белән Аллаһның мөнәсәбәтен билгеләп булмый. Менә Йосыф хәзрәт тә әйтеп үтте, Аллаһ Тәгаләгә иман, ахирәткә иман. Бу бик зур төшенчәләр, җәмәгать. Менә мин аны сез алдагы дәресләрдә ул аның хакында сөйләр. Әлбәттә, менә Аллаһка ышану өчен кешене әйтсәләр, менә Аллаһка ышана алмыйм дип. Аллаһ Тәгаләгә ышануның бер ысулы бар. Ул да булса, Аллаһ үзе күренмәсә дә, ул илмул гайб, күренми торган, күренми. Миннән сорыйлар, Аллаһ ник күренми икән дип. Ник күренми икән Аллаһ дип сораучылар бар, җәмәгать, без мәҗлесләрдә. Мин әйтәм, балагызга сөйлисез. Балагыз китә авылдан шәһәргә, яки икенче шәһәргә, яки командировкага. Әйтәсез, улым, Казанга баргач, укырга кергәч, менә шушыны эшләмә, тәмәкене авызыңа алма, хәмер эчмә дип әйткәндә, каршыда торган бала нәрсә ди? Ярар әти ди. Но бу бала әле сынауны үтәчәк, әтисе күренмәгән вакытта. Барып җитә Казанга, керә әтисе түләгән квартирага. Менә хәзер әтисе күренми. Әтисенең әйткән сүзе кылакта бар. Тик каршыда әти тормый. Менә шушында бала испатлаячак, чыннан да әтисен хөрмәт итәме ул, юкмы? Яки ирләр хатынның каршына басалар да, яратам, яратам, яратам дей. Но аның яратуы командировкада беленә. Хатынның каршында булмаганда. Шуңа күрә Аллаһтан хәбәр бар, Коръән бар, хәдис бар, пәйгамбәрләр бар. Аллаһ әйтә, күреп торам мин сезне ди. Әти әле күрми. Аллаһ күреп тора. Менә шунда адәм баласы үтә сынау, чөнки бу дөнья сынау мәйданы. Әгәр дә кеше уйлый икән, ике якта фәрештә язып бара, Аллаһ якын күреп тора, ишетеп тора, шунда да ул аңа гынахлар кыла икән, бу җәмәгать сынауны үтә алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә иман китерү, җәмәгать, ул илмул гайб, күренми. Әмма Аллаһның бу дөньяда әсәрләре бар, изе бар. То есть, Аллаһ Тәгаләгә ышану өчен бу дөньяның мисаллары бик күп. Мисал өчен, менә каршыда булган минем микрофон. Әгәр дә мин әйтсәм, микрофон үзеннән үзе ясалган дип. Бергә дә ышанмый, аңа кирәк проект, аңа кирәк акча, аңа кирәк фабрика, аңа кирәк эшче, шуннан соң микрофон була.
Biz әйткәч, менә бу галәм үзе яралган дип ышанабыз. Микрофонга ышанмыйбыз, галәмгә ышанабыз. Җәмәгать, мисаллар, әсәрләр күп. Әмма миңа җәмәгать сорау бирәләр. Мисал өчен, фәрештәләргә ышану өчен фәрештәләрнең әсәрләре юк, изе юк. Ничек ышанырга фәрештәгә? Ничек ышанырга җәннәткә, җәһәннәмгә? Ничек ышанырга җиннәргә? Җиннәр дә күренми, фәрештә дә күренми, җәннәт дә күренми, җәһәннәм дә күренми. Аларга ышану фәкать Аллаһ биргән мәгълүмат аркылы, хәбәр аркылы, Коръән аркылы, хадис аркылы. Миңа җәмәгать шундый сорау бирәләр. Бездән күп сорыйлар. Коръән Аллаһтан килгәненә нинди дәлилегез бар дип. Без әйтәбез, Коръән Аллаһ сүзе. Без инанабыз Коръәнгә. Сорыйлар, ничек саны испатлыйсыз? Как докажете, что Коран это есть слово Аллаха? Как? Каян әйтергә? Каян алырга дәлилне? Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, Коръәннең Аллаһы Тәгаләдән иңгәнлегенә иң зур дәлил иҗазул Коръән. Неподражаемость, недосягаемость Корана. Коръәндәге булган аятлар, Адәм баласы аны булдыра алмый торган аятлар испатлыйлар Коръәннең хуҗасы Аллаһ икәнен. Китерәм мисал. Бүген бераз кыскача сөйләбез, көннәр җәмәгать шундый тора. Бер генә мисал китерәм. Гәрчә Коръәндә иҗаз, ягъни аятлары йөзләгән аят. Менә җәмәгать Рум сүрәсе. Аллаһ Тәгалә гулибатир Рум фи аднал арди ва хум мин баъди галабихим сайяглибун фи бид'i синин. Фарсылар белән римлылар арасында сугыш булган урта гасырларда. Фарсылар җиңгәннәр римлыларны. Урта гасырда булган сугыш. Аллаһ әйтә, фи аднал арди. Аларның сугышкан ва урыннары булган самая низкая точка земли от уровня моря. Моны әйтә Аллаһ Тәгалә 1440 ел элек. 20-нче гасырда гына тикшерделәр тарихчылар, кая булды бу сугыш. Бүгенге Үле диңгез, в районе Мертвого моря такая была война. Карасалар тикшереп, 450 метр от уровня моря аста тора бу урын. Самая низкая точка от уровня моря находится там, где когда-то в средние века была война между римлянами и фарсами. Кем шушы ноктаны билгеләп, иң түбән нокта дип әйтә ала урта гасырда кем? Беркем дә юк. Менә Коръәндә шушындый аятлар, йөзләгән аятлар җәмәгать безгә дәлил булып тора. Бу Коръәнне фақат Аллаһы Тәгалә генә иңдерә ала. Шуңа күрә һәрбер шушы Коръәнгә, Аллаһ Тәгаләгә кыямәт көненә инануның үзенең сәбәпләре, дәлилләре һәм юлы бар. Аллаһ Субханаһу Тәгалә һәммәгә дә ныклы иман, хәерле тормыш, саулык, сәламәтлек, бәхет, сәгадәт дөнья һәм ахирәттә Аллаһның рәхмәтендә калырга насыйп этсен. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahu lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim was sami'ud du'a.